Мен сиңа роль, дурак ролін сен білсің. Арайлы әйел, қайдан таптығыз мындай натуральный дуракны дейлер деген. Былай болмаймын айтамын. Башта дурак, анан голубой. Үшіншісі кім болар екен деп. Жоқ, мен нормальный мужик. Нормальный мужик. Мен ышанамын. Тұрмыш иптешім бар, 2 балам бар. Кіріп отырдым да қашты қойды. И қапшығы артында қашып отырам әйеме. Ары біттім отыра. Қайтмай біттіге. Әти мені ауылда ішлеткен вақытта іш біткеш ойнарға жібермей барбір. Икенші штабайы. Мен әтиге қазір рахметлігіне. Сіз нәрсе енді ішігізді кірек көтермейсіз бе? Сахнада секіріп жүресіз дейді. Мен мектен кірегімді көтеріп аламын. Сахнаға да шығамын. Әти мектен сахнаға шығып бара. Мен шығып бара. Мен жаманарсың айтырсың. PS4 һәм Xbox One. Электегі мужиклар бұл вақытны нәрсе белән мақтаналар ендігі. Менде дружба пиласы бар именно. Мыздамын, ты что, охерел? Просто нет, не охерел. Жоқ, мен просто руша білмеймін. Барыбызда халық, шуңа көре бір-бірімізге яқшылық тілейік. Рамир, сәлем. Сәлем, брат, хәлдер. Сәлем, брат. Аллаға шүкір, үзімнің хәлдер. Ничего, кәптен. Неше керек сен карантинда отырулар? Карантинда отырған непривычно, конечно, но плюс-минуслар да бардыр, но концертларға келгенде енді кейф түшті дұрысын айткенде. Үзімізден тұрған айбір түгіл, дүния көлем бара. Шуңа көре буш вақытны дұрыс уздырғана керек енді. Мен қазір яңа юморлар жазарға керек, яңа сезонға кеттің Вақытың бар. Бір жылдыр айында әлі бит сезон ақырына якынлашмады. Менің быйыл бірінші тапқыр гына бит әлі зорлап шығуым. Әлі теге алынмаған шәһәрләр, районнар да бар, алынганнарын енді менә менің үземнікігінен неше бір 12 концерт кешіктірілді. Біз енді быйыл көбірек ауыллар белән районнарны бута бери башлаган ек. Бүтін жерде енді. Ауыл белән районны бутадыгыз инде. Ауыл белән районны бутадык. Кемдер бит районда гына йөри. Біз мен өзімнен не деп санаймын, енді бар артистлар арасында тек мақтанып айтасым келмей. Ең көп ауылларда йөрүче артист мендер енді. Мәсәлән, халыкка якынрак булган именно. Халык өчен. Гади халык өчен. Гади шулук ауыл тамашачысы артистны күтәрә бит инде. Бу интервьюга, әңгәмәгә әзерләнгән вакытта барбыр интернетка керәсең, синең турында нинди булса мәгълүмат эзлисең, именно. Но мин тапмадым аны. Нишләп? Да? Юк, эзлисең. Мен әйтәм, менә булмаса, булмасын. Үзем белермен әле. Тик үземә барыбер теге рәхәтрәк бит инде сорагач бит инде. Яныңда утыр. Яныңда утырга, иртәгә сорармын әле. Син гомумән интервьюларны күп бирәсең ул. Интервьюларны биргән бар инде, сүздә юк. Мәсәлән, Акчарлар гәҗәтләренә, Ирек мәйданына, интернетта бәлкем кайбер җирдә бар, кайбер җирдә юктыр, сүздә теге мәгълүмат нәрсәгә юк икән, вот шунысы кызык. Именно биография юк менә. Биография юк шул менә. Мен өзім Буа районында, Адав Толымбай ауылында үскен егет. Біздің ауылның өзінчәлігі нәрседе бізден енді заманына көре бик көп спорт мастерлары шыққан бізден. Шулай ук аннан соң спортқа гашык халык инде. Язучылар, аннан соң артистлар. Біз бір урамда тұрабыз, мәсәлән, Озерный урамда ортада мен, уң якта менің ауылда Шарайлы Садриев, сол якта шулай менің ауылда Шарафай Латипов. Төп негізі. Охо. Үзеңне театрга чакырмадыңбы син? Сен мені шаяртып күліп сұрайсыңдар енді. Мен әйтәм биографияң юк интернетта. Чакыргандыр, язылмагандыр улар. Райлабыга келгенде мен 2005 елда Казан театр училищесына кірген вакытым еді. Біз ауылдан тагын бар менің ауылдашым Булат Гереев, ул кірді театр училищесына, мен кірдім, ана Буа районынан. Дөресеңне безне берничә кешене Райлабы кертергә булышты театр училищесына. Біз енді шул оқып бітіргеннен соң махсус кайтырга тиешек Буа театрына эшләргә. Ул вакытта театрның әле дәүләт статусын алган вакыт, 2005 еллар иде ул. Без әле укый гына башладык, ел укыдык та. Мен әйтәм бит, училищега кергәндә калганнар бөтенсе нормальный. Беренче имтихан булды, неде Ренат Аюпов, режиссер, Яшьләр театрының килде, группа җыярга, курс җыярга, Буага, ДКдан. Җыйдылар инде бөтенесен неге. И миңа килгәндә без поэма сөйләргә тиешек, шигырь сөйләргә тиеш, җыр җырларга, как обычно инде. И мине күреп алдылар да, мине артырында сөйләтеп тә тормадылар. Мен әйтәм, неужели шул кадәр талант икән теге. Вообще карап та тормадылар син әйткәндә. Ахырга бөтенесен карадылар, юридик шундый булды, типа буй бәләкәй. Артист буйсын булырга тиеш. Матур, миңа килгәндә ни буй юк. Ни йөзгә карасаң, йөз юк. Кылак, каш, мен алырга теләмәделәр. Райлап инде бу малайдан артист яшак дип канатландырып. Әле мен үзем дөресен әйткәндә мен артист булырга тиеш түгел идем. Мен 9-ны тәмамлап, инде мен биологиялардан имтихан биреп, мен хирург булырга исәби.
но театр училищесына емтихандар біріншірек болды. Райла абай енді алдырбайды, мына кіріп қарайлы, келіп шығыр бәлкім. И біріншірек болды да енді кіріп кеттім театр училищесына. Эланда да бик ышанмадылар, әтияниларына жеттілер енді. Әйді, шығам бұл, өсемі, сіздің нәсіліңізде бітірнесе шундай кішкене текшірділер. Аллаға шүкір оқып бітіріп шықтық. Еріп шықтың. 2009 жылда қайттым мен драма артисті есімі білән енді Буа Дәулет сатира театры. Театрға қайтқаш, Райла абай қайттым, айтам, Райла абай перегіз роль мейтем. Любой роль башқарам мейтем. Башқарам тек уже қонакланып, біздер анда ем ешіл. Ішлесі келе, білмейсің гастроллерінің нендей екенін, бітіне бір қызық. Емейтем, Райла абай перегіз мейтем, любой ролігізін ойнайым дегенім. Башқарып шығам. Райла абай тоже кен, анам, не? Мен сеңа роль, дурак ролін сен білсің бі. Кушать поданы деген. И шушы спектакль, бірінші айтып кетем айымы. Бұл әліпілі артистлары деген пьеса еді. Әмир Камалиев жазған. Анда бар дурак образы бар. Біз аны театрда Әкәмәт Кәмет деген спектакль есімін бердік. Әкәмәт Кәмет шығар деген. 2009 ел мен дуракны ойнап жүрем сәхнәдә. Мен білесің нәрсе саурай, біз театрда кіргенде шушы дурак ролына 2 кіші. 2 дурак. 2 состав. 2 дурак. Ну қайсысы да дурагырақ бұла бетеланса да бар. И аның ол егіт енді менге қадар ішлей анда Вилдан Ибрахимов деген енді. Ақыр шекте теги малай ермәді мен бұл дурак рөлін ойнарға Вилдан енді мәселен. Мені қойдылар премьераға. Рамил премьерінің бірсін сен ойнайсың, қалған ішісін Вилданның. Мен ошанасың бірінші премьерін ойнадым. Бұл мен бетін бірінші зор ролім. Дуракны ойнадым. Ақырдан Райла абай түзі бастырды бүтін артистларын кім нейді роль башқарған айтып бара. Мені ұныттылар айтерге. Райла абай айтерге тиішінден. Етігінде халық кішкір әді дуракны кім айтады. Етігілер шанасың бітінсі бір тапкір поклонға шықтылар, әйме? Халық мен дуракны 4 тапкір поклонға шығарды. Шығарттылар. О, нормально. Шығамда башыем дегері. И қарен тегіле икәбең мені бара сәхнеге. Не шешетлері, не запискалары жоқ. Мен башын дуракқа салдым да, мәйтем пенсиялары біләмінелер ақырыз. И Райла абай микрофон тартып қалды әбеңде. Қарайлы Райл, бәбекейім, наны қайым, қайдан таптығыз мындай натуральный дуракны дейлер деген. Училище йылларында эми эске түшүрүп алдыңыз экен. Хатта сенин биринчи премьерыңда эске түшүрүп алдык. Дурак ролун башкардың сен. Дурак, әле экенчисин айтып тадырым, ансо ялам. Жилбезек мужик ролун бирдилер. Шундан да. Эзгире сүйлөп кет, эзгине. Жолук Буа театрындамы? Театрда, Утын Пуляна деген спектакль бу. Эң кызыгы шушы мына уйнаган вакытта бит инде Жилбезек Сейиркей мужикны дип әйтик. Мен Ижевск шәһәренә барганда, минем малай туды. Утын Пулян деген спектакль ойнап бітірдік. Райла абай ақырдан айтайын, Сейиркей ролін башқарушы Рамил Шарапов. И мақтанырға тұтынды. Бірәзіңіз келсе, аның бөгін малай туды дегені. Екінші реттен бір әбейін. Қарайлы Райл, голубойларында малайлар. Халық ұшанған. Жоқ, мен нормальный мужик. Нормальный мужик. Мен ұшанам. Тұрмыш иптешім бар, 2 балам бар. Аллаға шүкір. Ну демек әйбәт ойнаған. Во. Демек әйбәт. Мен шуны аңладым енді мәйтем, Райла абай. Балай болмай мәйтем, башта дурак, анан голубой. Үшіншісі кім болар екен? 5 жыл шадында Лиара анасың. Рифат біле танышып кеттің, біздің жымға кіші деген программ шықты. Мәйтем, Райла абай Рифат ташып кеткен сольный концерті білән. Мені де шығарып жібер әлі дегенім. Шығарып жіберділер мені театрдан. Навсегда. Yok elbette ince şayartı var hemen, no? Teatrga rəhmətliyim. Hər bir etap özünə bir zor məktəb. Әлбәттә. Бәлкем менә шул карантинда теге файдага гына бар сиңа. Программаң теге яхшыртырга, тагын көчләйтергә. Мен аңлыйм инде. Бәлкем Аллаһ Тәгалә шулай әйткәндер әймен сиңа. Кайбер артистлар туктап торсын әле. Яхшыртыгыз әле үзегезнең программаларыгызны. Бәлкем шулайдыр. Ну безнең өчен генә эшләнелгән бикер олай бер. Калганнары битен. Син шулай дип уйла. Ярый, Аллаһ Тәгаләдән әйе. Мисл материал. Әйе. Юк, менә үзебезгә сүздә юк. Әгәр дә елап ята торган кеше булса, ул эшли торган вакытта да елап ятачак иде. Мондый вакытта да без һәрбер әйбердән табырга тиеш компромисс, мәсәлән. Ниде мен кайтып китәм, Алла бирсә бүген авылга, яна буша керәм, һава. Без өлгердек сине тотып өлгердек. Төрлечә вакыт була бит. Әйтмим теге, мәсәлән, мен беренче крок, беренче сезон. Теге Аллага шөкер, халык төрлечә йөри. Көп килгән моментлар да бар. Әз моментларда, мәсәлән, Оренбургка бардык, ноябрьдә беренче тапкыр бит Оренбургларда җибез. Миңа аренданы бәрделәр, мәсәлән, монда түләргә аренда Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театр. Мәсәлән, анда 25-30 мең.
Безнең, белмим, үзебезнең реклама җитеп бетмәдеме, андагы эшләүчеләрнең, организаторларның гаебеме. Минем концертка килде 29 кеше. 29 кеше. Бу шәһәр. Әле аренда миңа әйттеләр сразу. Рамил, лучше отмени концертыңны, кая инде монда. Без килдек уже, сәхнә корган. Син юк дигән әйме? Мен әйттем, ничек? Халык бит мәйтем, мине күргә килгән, мин халык өчен килдем. Да, сүздә минуска китте мин, мәсәлән, бераз запас җыелган акчам бар иде, авыллардан, концертлардан белән. Группага да түләдем, аренданы бераз сөйләштек, инде максимум төшерә алдык без 20 меңгә генә аренданы. Минуска китсәм дә, мәйтем, яшерен батырым түгел, мин оялырлык әйберем юк, мин мәйтем, киләчәктә дә халыкка хезмәт итәргә телим. Чыктым, 29 кешегә үземнең, мәсәлән, 2 сәгать ярымда концертны бирдем. Йөреп чыктың? Йөреп чыктым. Анда Оренбургна түгел иде, төрле шәһәрләрдән килүчеләр бар иде. Кеше концертка килгән кеше гаепле түгел. Килмәгәне дә гаепле түгел. Әлбәттә. Иң күп кеше килгән концерт кайсы? Иң җылы концертлар кайсы? Исеңдә калдымы бар инде? Булды. Минемчә бөтен җылы, но иң күп килгәне, хәзер әйтәм, без гыйнвар бәйрәмнәрендә бардык. Тукай районы Чаллы ягына, Тренчи тамак дигән авылга, анда килде 238 кеше. Ул яңа ел бәйрәмнәре. 238 әйме? Авылда да бит хәзер 300 сумнан мәсәлән теге. Сине безнең әле самый кызыгы, мин бу елны түгел, теге елны шулай килгән идем февраль аенда. Шундый буранлы вакытка эләктек. Опять шул Тренчи тамакка килгәндә инде. Шундый буран вакыт бу карамастан анда килгәнне 120 кеше. Бу ел килгәндә уже 200. Нормально. Төркемдә ничә кешесез? Без 6 кеше, безнең звукта Раил, исемле егет инде Сафин, Нурлат егете. Белән зур гына шунда. Оннан Алмаз Рахимов бар бугайм. Алмаз Рахимов бар, аша егете. Төртүсе дә кара көлектән әйме. Тагын Аннарсын көлектә укыган шулай. Нинди кызы анда? Башкортстан кызы Җырчы Ирина Русланова. Ул кайсы районнан? Янавыл. Янавылданмы? Аннарсын бар шулай ук Мунча ташында 2 ел эшләп, халык мәхәббәтен яулап өлгергән, шулай ук театр училищесын тәмамлаган. Хәзер вакытта институт культурада укый ул. Рәзилә Дилмөхәммәтова юан гына кыз бар бит минем. Менә шуны. Кил утыр яныма дигән клипны карамар. Суга тиеп төшерә бит. Менә шу. Аннарсын җырчы егетебез, безнең шулай ук Әлмәт егете Рафаэль Якупов. Беләбез без әле? Матур җырлый. Да, менә мин безнең теге төркемгә килгәндә элек теге ничектер концертларга киләк, чыгып сөйлисең дә юмор сөйлисең, җырчыны чыгарасың. Мин хәзер бераз жанрны, стильне үзгәртәм инде нәрсә. Мәсәлән, Рәзилә белән Ирина белән без скетч эшләдек. Мәсәлән, уральский пельмень стилендә, мәсәлән, дуэтны юморлар бар. Рәзилә белән аерым икәү юмор, Ирина, Рәзилә шәү, пляж дигән миниатюрабыз бар безнең. Именно халыкка да кызыган дигән. Эстрада белән шөгыльләнмәсәң, артистлык теге эшчәнлеген ташлап китсәң, син кайсы өлкәдә үзеңне күрәсең? Яни миннән ясамакчы теш врачы. Дантист. Минем тормышта булай да икәй бердән куркам. Беренчесе әйтәм, караңгылык, икенчесе теш врач. Яни әйтә, ну, теш врач понятно инде. Караңгылыктан ни куркасың дип. Әйтәм, ул караңгыда күпме теш врачы булырга мөмкин. Әти минем профессиясе буенча ветеринарный техникум тәмамлаган. Әти еще минем балтастасы, ул менә бирелгән Ходай Тәгаләдән. Әти матур җырлый да. Миңа мин үзем җырчы түгел, мин җырлаучы гына. Миңа кадәр 1000 бирелмәгән. Хәлдән килгәнчә генә инде. Әти еще балтастасы, ул миңа һәр вакыт әйтә. Улым, менә мин биргән әйберне өйрәнеп кал. Менә чыгарай, мине күңел тартмый, белмим, кулдан килми. Менә именно ни белән агач эш белән шөгыльләнә. Теләк булмаганмы, белмим, ни булма, әтине карам, әтине төзүк димәсен, менә әйтә. Бәрәгенә. Түземлек җитми, мин монсы тексен була бит ул мәсәлән, бирелми. Кайсы вакыт авылда булганда әйтәләр инде безнең теге артисттан кызык инде менә. Авылдашлар да бар, шундый дуслар, иләр. Бир инде билет, сезгә нәрсә инде билет бирергә авыштырып. Синең ипиңне шундый төшереп куялар, әйме. Аларны акчага да, безнеке бушка да яр, әйме. Шулай. И мәйтәм, шу бер юлы кибет директор әйтте инде авылдагы. Исемен әйтмим. Ярый. Ни ди билет бирәләр ди. Беләләр. Билетлар аракы бирәләр? Мәйтәм, бирәсезме бесплатно? Бир. Аңлашылар. Сез нәрсә инде эшегез ди, кирәк күтәрмисез бит, сәхнәдә сикереп бирәсез ди. Мәйтәм, фәлән-фәләнович, мин мәйтәм, кирәгендә күтәрә алам. Сәхнәгә дә чыгам. Син мәйтәм, сәхнәгә чыгып кара. Мин эшләп кара, мәйтәм, аннарсын әйтерсең. Мин чөнки һәрбер профессияне бик хөрмәт итәм. Мин яратмыйм аерыга. Һәрбер кешенең үз ипи. Тамашачылар килә икән, арада һәрбер кешенең үз кыенлыгы бар инде. Үз остасы бар.
Мага көрө бір көшімді кішіні нетіре ойыргарам кім болса да. Ләкин аңа да қарамастан сен өзіңі қайсы өлкәдә күрәсең мұны? Қайсы өлкәдә көрем. Қайсы өлкәдә. Мен, наверное, врач болар едім. Врач болар едім. Все-таки. Нәрселер яратасың? Мен буш вақытымда, мен көбірек жайыны кетем едім. Хобби ол менің балыққа бар. Балыққа йөрү, балық тоту. Балықшы, Мен балықшы. Мен енді міне аның белән ял итәм шул булса, табигать булса, тормыш иптәшемнең әбисе бар. Ул бер шулай инде. Улым, йөрмиләр бит инде штан катырып, мен сиңа акча балыкны сатып кына алдым. Әби мияны балыгы да аның кадәр мия процесс. Мен отыру, күңел ачу. Син бит безнең приставкада уйныйсың. Да, мен приставкада уйныйм. Минем Sony PlayStation бар. Кайсы ничәнче? 4-нчесеме? 4-нчесе. 4-нчесе. Җәмәгать әйтеп куябыз. 4-нчесе ул теге последний модель, соңгы модель инде. Миндә исә что Xbox One. Менә мактанып утырабыз. Сез безне аңладыгыз. 30 яшьлек, 35-30 яшьлек егетләр һәм мактанып утыралар инде теге приставкалар белән. PS4 һәм Xbox One. Элек теге мужиклар бу вакытны нәрсә белән мактаналар инде. Миндә дружба пиласы бар әйме. Соңгы тапкыр кайчан утырып җыладың менә? Бер утырдыңмы менә җыладың? Шул күңелдән ирләрчә. Скупая мужская слеза скатилась по щеке моей. Попала на водолазку. Менә дөресен әйткәндә, мин ул яктан бик ранимый кеше. Синме? Менә белмим, елау кем өчендер көлкеле булырга мөмкин. Көлке түгел ул. Мин бит артист, миндә күңел бар, миндә йөрәк бар. Менә Яшерен Батыртның бер ичкенелек елаган. Менә әйтер кич, мен шундый ступорга килдем. Барсы да әйбәт, барсы да исән сау. Менә күңел тулды. Тормыш сиңа биргән иң кыйммәтле дәрес, сабак. Без бит әле яшибез. Біз туғаннан бері яшаймыз. Анда сабақны беріп кенә тарадыр инде ул тиге. Булай шушы яшеңә җитеп инде. Зур тиге хата эшләп, нинди сабак алдым дип. Әтинең, мәсәлән, ни вакытында бар тәрбия бирә бит. Безнең бар, мәсәлән, укып йөргән вакытта, шундый подростковый момент дигәндә анда тегесенсә берәр зихрләрем булган саен әти инде мине үз урынына утыртып тора. Мин әтидән нык куркайм кичкенә вакытта. Бер юлы хәтерләсәң, син дә бәлкем мавыккансыңдыр бай бер белән. Сабак дигәннәр, менә шуны башлап китәйин кичкенә. Карбид шартлатып йөрик. Әлбәттә. Суга тутырасың да ябасың да киттең все. Все инде. Әле бит авылга газ кертә торган вакыт. Синдә бар дигәндә урлыйк. Шуке шидән, аны кирпич белән генә баталамыйсың, кирпич ватыла. Бит бер заман Коендер кетчуп соуты таптык без. Кетчуп соуты булды, острый бит интегендә. Ситерен туталып, ин карбид тутырдык та и шаба моның белән. Урам буйлап шаба, и Ирактан әни мусор түгәргә чыккан. Урам бу. И кулда карбид шортлады. Китәле кулында шортлады. Кулда шортлады. Ярый тегене капкачы ачылып, теге воздух бар, давлениедән атты. Әни күреп алды моны. Моның белән бит инде бармак скаласын, кул скаласын. Әни күреп алды да, кайт әле, как раз идә бит инде үзең белән әти дә юк. Кирк ага торган ни бар? Резиновый. Хлопушкамы теге. Тик кирк аласың бит инде. Яни аркага бер 2 минут төшәдең трафарит калганда хоть крестики нолик уйнап жаркады. Әле моның бетмәде. Атаңа әйтәм дигән сүзе. Всё. Әтидән тагында куркан бит инде хәзер. Безнең ни бар иде? Бодай саклый торган амбар. Кіріп отырдым да, қашты, қойта, и қапшық артында қашып отырам әйме. Ары біттім отыра, қайтмай біттіге. Мейден қайтты қабы, и нешіктірі нашару әти кірген шушан бар. Ем отырам, шыңшы, неше отырасың дейді. Мейден, сені кетіп отырайын. Әти білмеген еланды, білді әлекті енді. Әлекті ме? Әлекті мен өсіп жеткеш, бойға жеткеш, түрлі әтиге ашу да келе енді. Гел, әлеге әти мине авылда эшләткән вакытта, эш беткәч, уйнарга җибәрмәй бар. Икенче штаба. Кеше балалары уйнарга җибәрер нормаль шуны килмәй, икенче штабалар. Син хезмәт хезмәттә. Мин әтигә хәзер шуны шырны үттем, анда күбе бер аңлап бетермәм. Инде мин әтигә хәзер рәхмәтле генә. Мин әтигә әйтәм рәхмәт, син мине хезмәт белән тәрбияләгәнсең. Янигә дә рәхмәтле, әтигә дә рәхмәтле. Мин хәзер теге миңа тормышта шушы хезмәт ярату миңа булыша гына. Әлбәттә. Мин малайга да әйтергә тырышам, инде булай эшләргә тегеләй, мәсәлән, хәзер техника заманасы, бөтен әйбер бар, бөтен әйбер без үскәндә акчасы да юк, җитә иде, зато бәрәкәт булган. Хәзер бит үсәбез, кибеткә керәбез, 1000 тәңкәң акчаң бит алган әйберең юк. Кызык түгел, бәрәкәт юк. Элек
булмаган әйбергә шатланып яшәйдек. Бер-берин киемнәрен киеп, леопардовый брюкләр тагып, резинка. Мен хәтта жвачка бирсәләр, мен хәтта грей. Юппи бутый. Юппи invite Zuko. Юппины бутыйк та, яме. Минем үземнең юппи бар, эшли тора бутый. Әтинең үзенең юппиның флаглар да. Алмады. Бөтен Олай перчатка белән. Олай сәлам бирә. Сәлам бирә. Шундый гади булган, бөтен чыраем менә бер-береңгә бәрәң чишәйек, бит инде саламга барайык, пишәнгә барайык. Күрше-күршеннән чыкмаган, самоварлар чыжылдап торган вакыт. Бөтенесе гади, бер тигез. Күрше-күршенең хәлем белән. Хәзер күрше-күршенә керми. Элек тәкерекләп, конвертны ябыштырып, хат язышайгаймы. Хәзер открыт кындалабыз шул WhatsApp-тан гына элек альбом битен бекләп, үзебезнең кулдан ясалган, кәкреме, бөкреме, затушин күңелдән булган. Кушаматларың күпме? Кушамат авылдагымы? Әйдә, авылдагысыннан башлыйбыз да, һәм менә монда күчәбез, менә Казанныкына күчәбез инде. Мин үземне белә башлаганнан бирле миңа кушамат безнең торма дип әйтәләр. Торма. Белмим нәрсәгә, әше торма дип әйтәләр. Шәп кушамат ич. Торма. Тормаларга кайттың. Кемнәргә кайттың? Тормаларга кайттым. О, Егет, торма егете. Торма егете. Аңлашыла, все, брат. Аннарсың, яненең әтисе Рифкат бабай инде урын җәннәттә булсын. Ана ничектер белмим, әйтәләр яни камка дип, теге Божья коровканы әйтәләр бит. Камка дип. Син кем аныгы? Камканыгы. Теге авылда рәхәт бит инде. Шук эшвәр ите кембез. Бауга инде нигә керә башлагач, Казанга килә башлагач, Монда башланды име. Монда кешенең кушамат бирәләр инде. Монда кешенең фантазиясе инде китте. Ну, минем инде Кашка килгәндә самый теге эстрадага кирип пишет суккан ул Mazda Man. Ана шертан кылаган Audi диләр инде. Онда машина белән генә чагыштыралар инде, име? Тәнкыйтьне ничек кабул итәсең? Тәнкыйть төрлечә була бит ул, бар дөрес тәнкыйть. Здравый тәнкыйть, аларны кабул итәм. Әгәр дә була икән, менә кеше даже Instagramны гына алыйк әйме. Анда кайбер кешегә бер кашын ярап булмый. Син үзең яхшы дип язсаң да, булайсың да кешегә ярарга кирәкми дә. Син үзең булып калырга тырышасың. Анда язып тутыралар, мин даже алар белән нитеп тәтмим. Маугып та, спорлашып та нәрсәгә? Мин язып алар үзгәрми бит. Менә здоровый тәнкыйть икән, теге мәсәлән, концерт буенча, ни буенча, тормыш буенча, бәлкем бу якта да теге миндә хатасыз кеше түгелдер әйтәләр бит инде. Абынган сайын теге аның белән үзеңә ни генә опыт кына җыясың. Инде. Мондый теге әйбәт тәнкыйтьне нык әйбәт кабул итәм. Менә син хейтерлар белән ничегрәк көрәшәсең? Менә шунысы кызык безгә. Мин алар белән көрәшмим. Нишләп? Мин алар белән Дус, вообще лимитә кергән юк. нишләп? Нәрсәләр язсалар сиңа? Язалар. Мыздамен, ты что, охерел? Да, шулай язалар. И син нәрсә? Юк, Да, охерел. Просто нет, не охерел. Юк, мин просто руша белмим. Шулай җавап кайтарырга кирәк тә. Юк, язалар. Instagramда сүздә юк. Минем ул директ улайында, ул кашка бәйләнәләр, ниләр монда теге сүгенеп язалар, прямой эфирларга керәләр. Ну нәрсә дип әйтим инде мин. Аларга инде ни табигать нәтиҗә ясаган. Дөрес әйтәсең. Алар белән теге нитеп утырмыйсың, талашы белән нәрсәдер. Мин ул җылымны үземә җитәрлек. Җитәрлек. Шуңа күрә. Әгәр дә инде бик теге Булыкка куйганың бармы гомме? Мен даже белмим, куя белмим. Мин әйтмәсем, аның кадәр теге миндә аның кадәр ниләр хейтерлар күп дип, враклар бардыр инде үзенә күрә белмим. Теге мин әйтәләр бит, менә теге кеше кытыртканга кытырмасаң, сиңа беркем бәйләнмәйди. Аны элек кичкенәдән әйтәләр. Менә сиңа иң оригиналь бүләкләрнең берсен әйтеп китә аласыңмы? Кайсы бүләк итләр менә сиңа пипец, менә бу шәп бүләк, Сәхнәдәме? Әйе. Белмим инде үзем дә кызык итеп ясыйм, мин сәхнәдән чыккач әйтәм, рәхмәт, әйтәм, башыям, әйтәм, шундый приятный сезнең белән, әйтәм, баскыт кебек чәчәк җыйып йөрисем килә. Әйтәм, чәчәк шиңә инде безгә әйтәм, бер-ике колбаса да җиткән дигәч, бер-ике җирдә менә чыгып колбаса тоттырганнар бар. Бу иң оригинал бүләк. Колбаса, кипкән балык, син чихонь дип. Әйе. Бер бутылка пивсы да бар аян. Менә шундый бүләкләр бирәләр. Нормаль. Менә шушы вакытка ирешелгән зур уңышың. Гомумән зур уңыш дип әйтмибез инде. Әле барысы да алда, ләкин менә шушы вакытка. Шушы вакыткамы? Әйе. Мин Синеңчә? куанып, горурланып әйтә алам. Мин менә 29 яшымда, минем иң зур байлыгым ул хәзер.
ол менің ғаилем. Менің тұрмыш иптешім, мен 7 жыл тұрмышта, мен үйленгенде де нормально үйленмедім, мен үйлендім понедельник, маленький пятница, суббота үйлендім. Мен сөйлегенім де бар. Мен бүйтен бақыттым жуы үйленерге тегі понедельниктен башқа театрға ішлеймін. Мен Аллаға шүкір міне тұрмыш иптеші біз білен 7 жыл бірге, міне Құдайдан берген ұлыбыз бар, қызыбыз бар. Исенімен міне оларына өстерген насип болсын. Амин. Әлі міне мен 30 тула бет енді оны үйлемен де кіші қайбір 30 яшын тегі нәтиже асем тегі никадардыр опыт бар. Міне мен өзімді қатырлаймын 2009 жылдан қайтқаннан берлі мен нендейдім, қазір ненді мен. Мен өзіне көре тегі зор мектептер білен мен тегі зор өсішті Тәжірибе тұпладыңыз. Тәжірибе жетерлік. Әлі тағы да самореализация керек. Барысы да олды әлі. Не ошеншікте тұрған әне айта алмаймын деме қазір. Өстерге керек. Өстерге? Жоқ, сен өсесің да бар ба? Да, өсеміз. Программа білен де, ғайле білен де, кіші білен де. Міне 30 ешіме жетем, мен бірді тегі нетесі келмей, ешірін батырын түгел. Кафеда үткеріп, ведущийлар шақырып, мода бет ол, 30 ешіні үткеру. Әлбетте. Мен үткермеймін. Мен көптен өзім әйткенім бар. Нәрсе deyip, мені кіші жиып, нәрсе deyip мақтатып отырайын мен 30 ешінде. Нәрсе шәдімсің мен? Нәрсе іштеді мен 30 ешінде өзім мақтатырлық әлді. Сенің шәқси ұңыш рецептің бар ма? Сен оның білен бөліше аласың ма? Менімше, бар-бір біз міне оқыған вақытта самодисциплина керек. Самодисциплина. Біз міне тұтырайық дневниклар. Ұтқай зайдық. Қазір біз аны көп шырақта ішлемейбіз, çünkü біздің қазір телефон бар. Міне мұндағына язу білен телефонда отыру yazырға керек. Әлбетте. Наблюдение, күзетуінде. Блокнотыңны аштың, қойсыңа кетеген мақсат. Мен аны айтмайым, har күн мен аны ішлеймін деп. Мен аны ішлерге тілеймін, тұрышам. Мәселен, так етем, аны ішлеймін, уже сен мозгқа бөтенше подача бар ол. Былай тұрып, сен заты уже жазылған, сен ішлерге керек екен деген әйбір. Шол дневник керек, міне аштың, орыс тіліне маны оқыра керек, сен математиканы шunu оқыра керек. Оңыш, har bir kişinin өзісінде ішлеу, и ленет сетмеске керек, ялқау болмасқа. Қиюлығың сенің нәрсеге жетмей? Соңғы уақыттарда нәрсеге жетмей, міне қазір ойлаймын 29 yaşında. Мен мына ішіне ертерек башламағанмын екен. Ол нәрсе деп аталау, өзіңе шанудыр енді. Мен оңладым. Сен оңладың. Нешеп мен мұны ертерек башламадым. Да. Неге ішіне құйылы өз-өзіңе ұшану, міне біз өз-өзімізге қойсы вақыт бәйе бере білмейбіз. Мен қорайым, қойбір артистлар бар, сөздеген. Теге елден сешлеген шілер де көбегенде. Ну такой, анда высокомерие құшылған әлі. Самоуверенность, мұнда вроде бы Екатерина Даниларында бар да, мен қорасаң несесі білендер ебетректе самоуверенность етмей. Міне шоны өзіңде тербиелері керек. Өзіңе ұшанырға, өзіңе ұшансаңына жеңіласың. Дотарларға қойсы шайқысыны үрінен етіп қойар едім. Менің өзінен көре har bir шырға қарата менің көмерларым бар. Мәселен айтайын, мен кімлерін яратам. Мен мәселен Элекке мұхит көбірек шыйын. Артистларға келгенде мен мәселен Никулин. Мен аның бітін китапларын оқырға тыршып видеоларын қарайын едім. Интернетке кіріп кетсем, мен аның нешек ішлеген, нешек ол циркны көтерген, нешек ол зор түрелерге кіріп, аларға сиеше білген. Даже міне кішінің нендей қадірлі дәреже қадірлі екені, даже аны өлгеннен соң біліп тұрған болған. Вицинні нешек көмгенлер, Никулинні нешек Марғоновны. Ең зор недейін, мәселен, құрметке лайық болған, мәселен, Никулин. Вицинді өзіне көре, Вицин біраз забитый артист болған. Мен нәрсе, мәселен, артистлығы боларақ, нетереймі, өзіме қас туры келе тұрған артист, мен үшін Никулин. Міне, сен драма актері боларақ нетесің едеймі, өз шайқысыңды шығарасың. Сеніңше үш шәп ир от жүріші Татар эстрадасында? Мен яратам, ілігіліктен біздің магнитофон болған уақытта, екі дискі ғана бар, кассеті бар, бірсі Салават. Салават? Бірсі Салават. Екінші жүрші келсен, Фистоянов? Шу, анасың... Шәп, жоқ. Әшінші не жүрші, қазір? Әшіншісі жоқ мекен енді? Жоқтар. Бәлкім жоқтар әшінші. Қатын қызлар арасында? Флёр Сулейманова. Сен ретро бойынша кеттің деймін? Ретро бойынша кеттім Флёр Сулейманова.
хәзерге неге элекелектән инде мин мәсәлән әле укыган вакытта миңа бик тә ошый заманга карата җырлавы Илсә Бәдретдинова. Аны бик хөрмәт итәм, яратам. Һәм инде өченче хатын-кыз җырчы, минемчә ул иң серле һәм могҗизалы тавышы белән ул Гүзәл Уразова. Блогерларың бармы, яраткан блогерларың? Кайсыларын яратып карыйсың син? Без менә куядыр бергә нидер мероприятие күрешкән вакытта танышып киттек. Без татар малай белән, гадилеге белән шуй Ринат. Дөнья карашы белән үзенең Ринат, син яраткан блогерлар дигәндә исемлегендә икән. Мин дә. Айына күпме аласың? Айына күпме аламмы? Күпме кредит түлисең дип сорасың. Мин мәсәлән яшерен батырым түгел. Уртача. Кредит түлим айына 80 мең. И күп эшләргә кирәк. Менә шуннан үзегез итегез инде, шамалагыз. Аңлашыла. Нинди машинада йөрисең син? Мин Маздада түгел. Я бөтен сорау бирәм, ник Маздада түгел. Мин Volkswagen Polo'да йөрим. Миңа ошый, Шәп машина. рәхәт и күп ашамый да, самый главный, йөртсен ул мин. Татар халкына теләкләрен ишетсеннәр сине. Татар халкы татарлыгын югалтмасын иде. Телебезне саклыйк, өйдә сөйләшик. Балаларыбызга җиткерик татар телен. Исән сау булыйк һәрберебез, иң мөһиме. Алла бирсә, теге концерттамы, сабан туйдамы, кибеттәме менә, мине белгән кешеләр күрешә алсак, кочаклашып исән яшәргә насыйп булсын. Йөрәкләр таш булмасын иде. Без бит барыбыз да халык, шуңа күрә бер-беребезгә яхшылык телик. Яхшы булыйк. Бөтенесе яхшы булып булмый, аның начарлары да җитәрлек. Шуңа күрә кемнәр мине аңлады, сез мине аңладыгыз. Бездә бүген кунакта Рамил Шарапов иде. Рәхмәт, Рамил. Брат, сиңа да зур уңышлар. Бик шәп программа, дөресен әйткәндә менә күңелеңне бушатасың, үз фикереңне җиткерәсең. Дөрес. Һәм инде синең шушы проектың озын гомерле булсын. Шәп артистлар белән матур итеп искә алырлык булсын дип әйтәсе килә. Амин шулай булсын. Рәхмәт. Давай, брат, сиңа да уңышлар.